Җомга көннәрендә мәчет нигезләренә биргән тапшырган хәер-сәдакаларыбызны, кылган изгелекләребезне Үз хозурыңда кабул әҗере-саваплы иң мөһим риясыз гамәлләрдән бар кылып тулы әҗер-савапларына дөньяда да ахирәттә дә ирешүебезне насыйп кылсаң иде. Я Раббым, укылып киткән Коръән аятларының әҗер-савапларын үз хозурыңа иман белән күчкән җәмигъ мөэмин, мөэминә, мөслим, мөслимә кардәшләребезне, туганнарыбызны, хассәтән мәчетнең мәчеткә нигез салучы Шамил Габдулла улы рухларына ирештереп, Мөфрахман абыебызның, Арза бабаебызның, Калган Раббым, мөэмин, мөэминә, мөслим, мөслимә, мәхәлләбездән, үзебездән дон япкан кардәшләребезнең рухларына ирештереп, һәр барчасын да рухларын шат кылып, яткан каберләрен, ләхетләрен якты нур белән алар киң кылып, ахыр урыннарын җомахта кылсаң идем. Я Раббым, изге айларда, җомга көннәренең хөрмәтле сәгатьләрендә, Аларның кабер хәлләрен җиңеләйтсәң иде, кабер газапларыннан имин кылып, кабер рәхәтлекләренә ирештерсәң иде. Оятка урнашкан каберләрен, ләхетләрен рухлары, җаннары өчен кыямәт көнендә бәхетле җәннәт бакчаларыннан бер бакча кылсаң иде. Я Раббым, мәрхүмнәрне дөньялыкта караган вафаты көннәрендә җеназа белән ахирәткә озатып, бүгенге көндә аларны рухларын дога белән искә алган Газиз мөэмин, мөэминә, мөслим, мөслимә, өй әһелләреннән, туганнарыннан, кардәшләреннән рухларын кыямәт көннәренә хәтле разый кылсаң иде. Йа Раббым, мәчет нигезләрен колларың тарафыннан алып килгән хәер-сәдакаләрен Үз хозурыңда кабул гамәлләрдән булып, йа Раббым, ошбу сәдакаләр белән ахирәт тормышларында җәһәннәм утларыннан күләгәләнеп, биргән тапшырган хәер-сәдакаләре үзләре өчен, өй әһелләре өчен җәһәннәм утларыннан пәрдә булучы, Сираттан уздырган вакытларында юл күрсәтүче нурлардан булып, оҗмахларга ирешүләрдә сәбәпче була торган изгелекләрдән, сәлахәтләрдән бар кылсаң иде. Йа Раббым, безләргә тәүфыйк, һидаять, хәер-истикамәтләр насыйп итеп, дөнья тереклегендә кылган гамәл-гыйбадәттән җаннарыбыз, йөрәкләребез ләззәт табуын безләргә насыйп кылсаң иде. Ва салләллаһу тәгалә галә хайри халкыһи Мухәммәд ва галә алиһи ва сахбиһи әҗмәгыйн. Ва ахиру ма дәгъвана әнил хәмдүлиллаһи раббил галәмин бирахмәтикә йә архәмәр рахимин.